Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Tatarstanda hem Respublikamızdan çitte yaşayışı, halkımız tırmışında hem yaşayışındaki kayır vakıgalar hem şıraşular bilen bu atına davamında sizinle min İnsaf Abdullah tanıştırırım. Siz Tatarlar tapşırın karışsız bugünkü çıkarılışta. Tukay hazır Şilebi'de. Тукай должен был появиться у нас, потому что нам обязательно нужно было место, где мы могли бы собираться, читать его стихи. Tatar ilinin baş devanisi. Onu televizordan görgenden soň barıp alıp kucaklap alaslarım kileminin. Milli matbuat ni halde? Bugünkü günde biz mine yaşlar arasında gazetani taratuğa zor ihtibar beremiz. Ol 35 yıl ömrün balalar okutuğa bağışlayıp. Tatar tilini köpürek bilsinler, tatar tilini unutmasınlar. Кайгылы хәбәр. Танылган телевидение дикторы, Татарстан Республикасының ат казанган артисты Ильфат Ибрахим улы Абдрахманов вафат. Аны Татарстанның телевидениенең алтын тавыш иясе, Татарстан Левитаны дип йөртәләр иде. Здравствуйте, на ТНВ «Время новостей», в студии Ильфат Абдрахманов. Зәңгәр экраннардан тыш Ильфат Абдрахманов зур тантаналы чаралар, концертлар алып баручысы буларак та таныш. Ильфат Абдрахманов телевидениегә 1984 елда килә. Әлеге һөнәргә 33 ел гомерен багышлый. Иң элек Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясендә диктор, 2002 елдан 2017 елга кадәр Яңа гасыр телерадиокомпаниясендә эшли. Ул әлбәттә менә Совет чорындагы дикторлар мәктәбе үткән кеше, аның бик көчле тавышы һәм ул текст белән эшләгәндә дә, телевизор аша да аралашканда, безнең телевизор караучылар белән ул менә бик профессиональ булып эшләде. Чөнки андый тавышлар, андый кешеләр әлбәттә һәрвакыт аз. Минемчә менә ул бездән китте хәзер, аның тавышы, аның образы безнең белән һәрвакыт калачак. Ильфат Ибрахим улы Абдрахманов туган ягында, Яшел үзәндә җирләнде. Урыныгыз оҗмах төрләрендә булсын. Şilebe ülkesinde 180 mindən artıq milletteşimiz gımır ite. Şilebe Tatar Kongresi'nin işçenliği bilen biz yaxşı tanış. Mine tağın bir zor vakıga halkımızın şıraştırdı. Biri de Abdullah Tukayga heykel açıldı. Bu hem şul günlerde uzgan başka şaralar hakkında Leysene Sadreddinova reportajında. Şunlap da zor vakıga büyük şairimiz Abdullah Tukayga heykel açıla. Bilesizmi, büyük küp milletteşlerimiz jıyılgan bugün mında. En mühimi Tatarstan Respublikası Prezidenti Rüstem Minnehanov da geldi. Hem tağın şunu eytesi kile. Gümmen Şilebi'de bizim milletteşlerimiz büyük matur gümür edi. Bugünkü günde mında Musa Celil isimindeki, Abdullah Tukay isimindeki uramlar var. Musa Celil'in heykeli, onun ismin yürütüşü mektep işley. Hazır indi Şilebi'de yaşayan milletteşlerimizin özünün Tukayı da var. 3 мартова перенесли, я волнуюсь. Да, biz давно ждали bu vakıganı и волноваться etip kötübüz именно, потому что bu bizim самый yaratkan, наверное, поэт. Bütün Tatar halkına. Bütün halkına. Abdullah Tukay isen çağında ol bizning Uralga kelib bergan Troitskiga. Mında isenligin, sağlığın tizatgan. Bugungi kunda heykel bulup kaytdı. Шул хәтлем шатланалар барсына. Бик рәхмәт Татарстанга, Лена Рафиковнага. Менә без аларга тоже булыштык. Чиләбе зур шәһәр, миллионнан артык кеше яши. Бик мазаем, бик шатланам. Тәбрикләйм. Сезнең үзегезнең дә яңалыгыз була бит әле сакламый. Аллага шөкер, 2 ел элек без ясай башладык ремонт. Курган өлкәсе Татар центры. 14 октябрьдә Алла бирсә, иншалла bizning ачу көне була. Bu künni barlıq milletteşlerimiz de süyünüşleri bilen ortaklaşırga aşıqtı. Kurgan ülkesi milli üzekli bulaşaq. Altın Köz Uqtuşlar Beyremi de bitəli.
туктагыз. Иң элек һәйкәл ачылышы хакында тулырак. Бәйрәм бүген, бәйрәм. Дуслар, чын күңелдән менә бүген бөтен татар халкы өчен зур вакыйга, менә шундай матур һәйкәл Чиләбе шәһәрендә килеп чыкты. Ул безнең республикабызның 100 еллыгы белән дә бәйле. Ул бүгенге безнең килешүгә кул куюга да бәйле. Күп кенә безнең милләттәшләребез шушы Чиләбе өлкәсендә яшәп, эшли. Шуңа күрә шушы һәйкәлне булдырган скульпторга, шушы һәйкәл урынын әзерләгән кешеләргә, Чиләбе шәһәренең җитәкчеләренә, менә безнең хөрмәтле губернаторга чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсем килә. В нашем регионе мы помогаем и будем помогать поддерживать культуру, национальный язык татар. И считаем это очень важным. Дорогие друзья, еще раз всех поздравляю с этим событием. Хочу сказать, что вы всегда почетный гость у нас в регионе. Рустам Нургалевич, всегда вас приглашаем. Думаю, такие встречи будут у нас происходить чаще и чаще. Мне кажется, это по-настоящему очень-очень важно. Всем огромное спасибо. Шат, Муса Жәлил, бюсты ашылды Чиләбедә, Исхак Неров һәйкәл куелды, менә хәзер Тукай һәйкәле. Без уйлыйбыз, безнең Троиц шәһәрендә дә Алла бирсә Тукайның памятниге яисә бюсты булырга тиеш. Да, Тукай должен был появиться у нас, потому что нам обязательно нужно было место, где мы могли бы собираться, читать его стихи, отмечать его день рождения, отмечать праздник нашего родного татарского языка. И, конечно, это было бы очень символично. Мы все этого очень хотели. Это работа всех людей, которые в Конгрессе работали. Это, конечно же, чаяние и наших старших поколений, потому что для них это была несбыточная мечта. Горурланам, чөнки Тукайга һәйкәл куярга бик күп көч кирәк булды. Бик зур вакыйга татарларның тормышында. Әйтәләр, Габдулла Тукайның васыяты дип инде. Туган якта тусам, онытма син әни кошагым. Иракларга китсәм, яхшы җөреп, сакланмаган кеше калмасын дип, шуны үтәсәгез, гомер буе татар халкы исән-сау булыр. Һәм без әйтәбез инде, менә тагын бер Тукайыбыз Рәсәй күләмендә артты, бер Тукайга дип әйтәбез. Чөнки без анда инде матур урында булгачтан күп кенә чараларны үткәрәчәкбез. Һәм менә хактан да ул һәйкәлне ачу бик күңелле, халыкка ошап үтте. Һәм иң мөһиме инде без аны Тукай янына басып, туган телне җырлап, тәмамлап, тагалар кылып, тагын эшебез буенча киттек. Шуңа күрә әле безнең эшләр бар. Чиләбе өлкәсендә 180 меңнән артык татар исәпләнә. Алар зур чаралар уздыралар. Шуларның берсе бөек шагыйребез Габдулла Тукайга ачылган һәйкәл. Инде көн азагында нәкъ менә хакимият бинасында алар Татарстан җитәкчелеге белән Чиләбе конгрессының вәкилләре, активистлары очрашты. И разрешите в первую очередь, Рустам Нургалевич, поздравить вас с избранием на должность президента республики. Уверена, что ваша победа важна не только для жителей вашего региона, которым вы руководите, но и, конечно же, для всех татар, живущих на разных континентах нашего мира. Өлкәнең хакимият йортында рәсми очрашу башланыр алдыннан Татарстан президенты Чиләбе өлкәсе губернаторы белән берлектә 103 яшьлек Бөек Ватан сугышы һәм хезмәт ветераны шагыйрь Әхмәт Мәхмүт улы Рафиков белән очраштылар. Татарстан президенты ветеранга Тасыр төзелүгә 100 ел юбилей медален тапшырды. Әхмәт ага Рафиков белән без сезне иртәгә шәхесләр сәхифәсендә очраштырырбыз. Аның тормыш тарихы бик калын китап язарлык.
Менә бүген зур вакыйга булды Чиләбедә. Менә ничек кабул иттегез үзегез? Тукай һәйкәле ачылган. Күземнән яшь акты. Безнең менә әти-әниләр тере булса, шундый алар юк. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов кайбер җирле татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләренең сорау тәкъдимнәрен бик игътибар белән тыңлады. Губернатор белән берлектә шунда ук шишу юлларында эзләделәр. Бүләкләүләр белән очрашу тәмамланды. Татарстан Республикасының халык казанган укытучысы дигән мактауда исә физика һәм математика укытучысы, татар теле һәм мәдәнияте бүлеге җитәкчесе Гарипова Горурланам, что монда кайтып, мин шундай дәрәҗәләргә ирештем. Рәхмәт минем хезмәтемне күргән кешеләргә. Артабанда үземнең милләтемә, халкыма хезмәт итәрмен. Шул хәтле зур рәхмәтлемен. Һәрвакыт туган халкыма, татар теленә хезмәт итәргә әзермен. Әле исән чагымда һәрвакыт сафта балаларны, улларны барсында укытырга әзермен һәм үземнең белгәнемне халкыма тапшырып калдырырга тырышам. Чиләбедә узган сәяхәтебез хакында сез халкым минем тапшыруында тулырак карый алырсыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Чиләбе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татар иленең баш дәванисе. Аны телевизордан күргәннән соң барып алып кучаклап аласыларым килә минем. Милли матбугат ни хәлдә? Бүгенге көндә без менә яшьләр арасында газетаны таратуга зур игътибар бирәбез. Ул 35 ел гомерен балалар укытуга багышлый. Татар телендә күбрәк белсеннәр, татар телен онытмасыннар. Бүген ул кермәгән бер генә татар гаиләсе дә, аны белмәгән бер генә сабый да юктыр дип һич шикләнми әйтә алабыз. Чөнки ул инде дистә еллар дәвамында балаларны гына түгел, аларның әти-әниләрен, әби-бабайларын да һәр кичне телевизор экраннары каршына җыя. Аларны самими балачак дөньясына алып китә. Сүзебез Яңа гасыр каналындагы күчтәнәч тапшыруын алып баручы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Әлфинур Хисами турында бара. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин илебезнең баш дәванисенең туган ягы Апас районы Урта Балтай авылында Әлфинур ханым уйнап үскән урамнардан, ул йөргән сукмаклардан узып, аның яшьлек дуслары белән очрашып кайтты. Моннан күп еллар элек узган гасырның 50нче елларында менә шушы нигездә туып, һәм аннан соң инде шушы урамнарда уйнап үскән Әлфинур апа күп еллар узгач ил күләм генә дә түгел, хәтта дөнья күләм татар дәванисе булырмы дип һич кенә дә башына китермәгәндер әле. Узган гасырның 70нче елларында Урта Балтай авылы мәдәният йорты директоры булып эшләгән Әсхат Абихан Тимеров сүзләренә караганда, бүген инде бөтен татар дөньясына танылган дәвани Әлфинур апа үзешчән сәнгатьтә сабый чактан ук катнаша башлый. Клубта килеп рәхәтләнеп, ул нәрсә уйныйбыз, нишлибез, тагын нәрсәләр жаңалыкларга нәрсә эшлибез дип әйтеп, уйнап зәйтәгән кыз иде ул. Мин үземне белгәннән бирле шушы театр дөньясы нилектән бик якын дисәң, менә минем әти дә бит заманында Хәлинне уйнаган булган, җырлаган. Урта Балтай элегелектән бик зыялы һәм сәнгатьне яратучы авыл була. Шуңа күрә дә аларны тирә-юньнәр кайгаз башмаклар дип йөртәләр дә инде. Узган гасырның 60нчы елларында ук инде ул мәдәният йортының үзешчән театры халык коллектив дигән исемгә лаек була. Кемне уйный, шул хәтле менә теләк белән янып, онан соң без битәләрне үзебезнең клубта уйнаганнан соң аны 1-2 мәртәбә уйнала инде ул сорап. Һәр бәйрәмгә зур спектакльләр әзерләнә һәм инде авылларга, күрше авылларга чыгып, тирә-яктагы авылларга тракторлар белән киелеп китәбез. Балтайлар тамашачыларга гади һәм җиңел куелышлы спектакльләр генә түгел, Галия Бану, татар хатыны инделәр күрми, Асылъяр кебек татар драматургиясе классиклары әсәрләрендә куялар. Төп рольләрдә Әлфинур Хисамова. Ул менә уйында оста уйнаучы гына түгел, оста өйрәтүче дә. Ул шул кадәр матур рольләрне башкара, үзенчә режиссер булган инде ул вакытта безнең өчен. Без суфлюсыз эшли башладык.
театрларны, спектакльләрне. Ятлап, һәркем үзенең ролен ятлый, һәркем үзенең киемен үзе кайгырта. Үзешчән сәнгатьтә катнашучылар алар үзләре артиста, декорация ясаучы да, күлмәк тегүче дә бит әле. Күлмәкләрне Мәрьям тегә инде, бер заманны кибеткә кайткан материал. Яшел җирлектә ак ромашка чәчәге шикелле чәчәкле материал. Ул тиз генә беткән. Моны Мәрьям күргәндә, әйдә кызлар ди, менә шул материалдан күлмәк тегәбез дә, биебез шуның белән. Без инде хәзер күлмәклек менә 2 кызга җитми калды. Миләүшә белән без киттек Югар Балтайга, чаршауга теккәннәр икән, алып материалны, аларның чаршавын алып, Мәрьям тиз арада күлмәкләр тегеп, анары игезәкләр дигән бер спектакльне куйдык әле. Шунда үзебезгә күлмәк тектек. Мушкеле, бу вакытта мушкелар мулыдайып, материал табып, шул материалдан 2 пар күлмәк тектек. Үзебез билен эзеп, монарга әлбәттә үзебезнең түгел Мәрьям апабыз бар әле безнең. Ул чакта материаллар бик дефицит, ак простыйналардан, кара искергән чалбарлардан, жилетлар ясыйдырык. Булачак артист 1974 елда әти-әнисенә дә әйтмичән, Казан театр училищесына укырга керә. Без аның артист булуына ышана идек. Аның әле укырга кергәнендә бик хәтерле. Казанга барып, әнисенә әйтмичә генә укырга кереп кайтып, аннан соң әнисе белгәч, әнисе ачуланды инде. Театр училищесы Әлфинур апаны һөнәрлегенә түгел, гаиләле дә әйтә. Ул биредә булачак ире Зәйтүн Яркеевны да очрата. Германиядә служить кайткан, кызлар йөриләр инде, армиядан кайткан егет дип сөйләде, әйтеп инде, шулай итеп инде, теге бик була бит шундый арада инде, бик теге нитеп Әлфинурның ана характеры да шулай, ул һәр бер кеше белән шулай үз итеп, якын итеп туган нәрсә сөйләшәйме? Мин инде үзенең бер күптәнге дусты, танышы кебек шулай сөйләшеп киттек тә инде. Ну, шулай укып бетердек бергә һәм өйләнешеп, Минзәлә театрына киттек. Гади генә бер авылның гади генә бер гаиләсеннән чыккан илебезнең баш дәвәнисе Әлфинур апа, ул үзенең 2 баласына хөрмәтле ана булса, 4 анагына якын һәм сөекле дәвәни дә бит әле. Татарның баш дәвәнисе әле безне озак еллар матур күчтәнәчләр белән сыйласын. Аны телевизордан күргәннән соң барып алып кочаклап аласыларым килә минем. Кара әле бу кеше бу тормышта чын үзен тапты дип уйлыйм мин. Менә ул безнең белән эшләгән вакытта үзе дә тормышта да, хәтта менә телевизордан караганда да, дәү әнине караганда да күчтәнешне ул үзе булып тора. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин татарлар. Татар телендә укый белмим, интернет заманы. Басма матбугатка язылырга теләмәүчеләр еш кына шулай аклана бүген. Өлкәннәр арасында әле газета, журналлар тиражын саклап калып булса, яшьләрдә кызыксыну уятып булмый диярлек. Татарстаннан читтәге төбәкләрдә исә милли матбугатка язылуны саклап калу икеләтә авыр. Удмуртиядә әлеге мәсьәләне ничек хәл итәләр? Тулырак алдагы язмада. Газетамы безгә бик кирәкле нәрсә. Без аны укыйбыз. Әлфирә Дәүләтова Ижауда нәшер ителүче Яңарыш газетасының күптәнге укучысы. Гаилә белән көтеп алуын сөйли ул. Милли басманың әһәмияте телне саклауда ди Әлфирә ханым. Безгә бик кирәкле ул. Бөтен татарларга, бөтен дөнья татарларына Яңарыш газеты, хәзер бит татарча бик литература юк. Шуңа Яңарыш бу бит бөтен районнарга алабыз, Удмуртияларда алабыз, бөтен яшьләргә, татарларга хәрефләр белергә, сүзләр белергә бик нык булыша. Менә аңламаган сүзләрне, аңламаган хакияләрне берничә тапкыр укысаң, барыбер аңлыйсың. Литературный сүзләр беләсең, бик нык булыша. Укып кына калмый, махсус язылу ноктасы булдырып, милли басманы таратуда ярдәм итә Әлфирә Дәүләтова. Мондый нокталар саны Ижауда 50-гә якын. Почта аша язылуга караганда газета бәясе булай күпкә очызрак. Бу тиражны саклап калуга юнәлтелгән адымнарның берсе. Елга 2 тапкыр узучы хәбәрчеләр очрашуы кебек. Быел көзгө очрашу башка форматта. Ижау буасында теплоходта узды. Анда 100-гә якын газета укучылар катнашты. Безгә һәрбер газетаны яздырып алу өчен чынлап торып көрәшергә туры килә. Кызганычка каршы безнең газета укучыларының яше 40 яшьтән өлкәнрәк милләттәшләребез. Ләкин бөтенләй укымыйлар дип әйтеп дөрес булмас иде. Бүгенге көндә без менә яшьләр арасында газетаны таратуга зур игътибар бирәбез. Безнең эшмәкәрләребез, депутатлар мәктәпләрдә, балалар бакчаларында газетаны яздыру өчен зур өлеш кертәләр.
Яшьләрне тарту өчен ел дәвамында төрле милли һәм заманча чаралар уздыра Яңарыш редакциясе. Аларда яшь гаиләләр, егет-кызлар актив катнаша ди оештыручылар. Һәрвакыт көз көне инде без Татар базар фест чарасы үткәрәбез. Ул инде безнең бик кызыклы була, гаиләләр белән дә эшлибез, төрле күргәзмәләр, шулай ук газета алучылар арасында да лотерея үткәрәбез. Шундый планнарыбыз бар. Киләсе елда милли басма үзенең 30 еллык зур юбилеен уздырачак. Әзерлек эшләре инде бүген үк бара. Газета хезмәткәрләре өчен иң зур бүләк 4000-лек тиражны саклап калу. Әлбәттә, бердән булганда бу эшне башкарып чыгачакларына ышаналар редакциядә. Удмуртиядән Нәзир Ныңманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Бүтән гомере буена халкына фидакарьләрчә хезмәт кылган, милләт мәнфәгатен үзенең яшәү кыйбласы иткәннәрнең берсе ул. Сөзебез Вахида Рамазан кызы Ибрашева турында. Томский Төрки татар педагогика техникумында белем алып, Яңа Исламбул авылы мәктәбендә 35 ел балаларга белем нурлары тарата. Кызганыч, бу елның 2 сентябрендә Вахида апа арабыздан китте. Бүтән дөнья укытучылар көнен бәйрәм иткән мизгелдә аның белән бәйле хатирәләрне яңартып алыйк. Сүз бу төбәктәге үз хәбәрчеләребезгә. Татар педагогика техникумы Урал артында бердән-бер милли уку йорты булган. Вахида апага анда укырга насыйп була. Бергә белем алган барлык дусларын хәтерли иде ул соңгы көннәренә кадәр. Бу иптәш бер дус кызым белән. Хәзерге укучыларга нәрсә әйтер идегез дигән сорауга Вахида апа булай диде. Илне яратырга, эшне яратырга. Вахида апа, нәрсәдән кисәтер идегез безне? Хәзердән мин әйтәм. Нигә талашасың дин качагында? Кайбер күршеләр бер-берсе белән. Нигә кирәк ул ди? Ул бит гомер буена саклана синең күңелеңдә. Әйткән сүзең. Кем син әйтсәң дә, сиңа кеше әйтсә дә. Татар теленең булачагы, киләчәге сезне кайгыртамы? Кайгырта, конечно. Үзеңнең телеңне, үзеңнең нинди кеше икәнеңне, татар икәнеңне белдертмичә. Чтобы татар телен күбрәк белсеннәр, татар телен онытмасыннар. Безнең күңелдә изге орлыклар чәчеп калдырган барлык укытучыларның якты исемнәре мәңге онытылмас. Томскидан Елена Сафиуллина, Татарлар. Изге эш башкаручы барлык укытучыларны бәйрәм белән тәбрик итәбез. Хезмәтегез мул җимешләр китерсен, укучыларыгыз сезне тырышлыклары һәм белемнәре белән шатландырып торсын. Бәйрәмегез котлы булсын. Бүгенге әзерләгән сюжетларыбыз менә шулар, хөрмәтле тамашачылар. Татарлар тапшыру һәр вакытта сезнең белән элемтәдә бер генә хат һәм шалтыратуда игътибарсыз калмый. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.